Карев театрында артист спектаклін қойған ек Ренат Абай Айыпов білен. Шунда тәжірибем бірінші деп әтірге бола. Әмәләкин аңа хәтлі мен киноға, видеоға музыкалар язайдым. Инде сюжетный форматта музыкалар ішлейдім. Тематик алып мақсус спектакльға бойында мен екінші ішім деп әтірге бола. Мен өзім еш композитор деп әтірге бола енді. Башлап жіберіші. Әмі профессиональ білімім yok композиторлық бойынша. Музыкаль профессиональ білімім бар. Баян бойынша тәмамладым консерваторияны. Инде түрлі этно ойын құралларында ойнайым. Шуларына бірләп программада миналарына шкәртіп, ойын құралларын яздырып, өзім де ойнап, шуларына барлым енді. Түрлі мақсатлар тұрған не? Мәселен, анда шәжәрәні оқу. Шәжәрәні оқу өзінше бір айырым бір ритуал деп әтірге бола. Екінші ритуал исім қошу. Ол өзі бір ритуал. Инде сүннәт өзі бик зор ритуал енді. Бұл үш ритуалны Ренат Абай шығарып көрсәтірге болды спектакльді. Бұларны мақсус музыкаль біз шундай суфишылық ислам компонентына негізленерге болдық. Мұнда дәф, қурай, думбра кебек ойын құраллары қолданылды. Инде мәселен сүннәт моментында, сүннәт процесында мінәжет темалары қолданылды. Алар инде инструменталь уналды. Инде шул ислам ритмикларына негізленіп, ритмический рисункларына негізленіп эшләдек инде. Дәф, думбра, қурай, алар инде бұл спектакльнің негізінде деп әтірге була. Үзүнчәлеге тагын айталам. Минем яңгыраш заманча алымнар белән әзрәк саундтрек, кино форматлары кебек алымнар белән шул этно уен кораллары шагыла инде. Бу үзенчә шундай симбиоз, синкретизм. Инде монда төрле художественный ут белән сценический максатларны шагылдырырга була инде. Дә менә бу җитмәгән татарлык, җитмәгән моң аларны менә шул уен кораллары белән бирәм мин. Чөнки гади оркестровый берләр белән эшләгәндә күпсенчә бөтен мелизматикаларны, бөтен орнаментларны, уен коралларына яздырып булмый, аларда бик матур яңгырамый. Оркестрга анда нигә. Менә махсус табигый уен коралларында уйнагач, корайларда, думбрада, дәфтә, кайча кылкыбызда да алар инде менә шул компонентны шагылдыра, ача, инде бу безгә бик якын әйбер. Сүннәт туе жыры булды. Үзем язган. Уйнадым мин Астрахань татар думбрасында бер реконструкция. Инде бу уен коралы шул әсәрдә яңгырый спектакльдә. Башында да яңгырый. Әлбәттә, бабайның темалары күп, лирик темалары да бар, күңелле темалары да бар. Ләкин шул төрки дөньядан килгән, ислам дөньясыннан килгән батырлык, горурлык, ирлек шуннан киләдер. Менә бу безнең онытылган уен коралларыннан. Инде әйтергә мөмкин, каясың монда гармон, каясың монда баян, каясың монда безгә күнеккән моңнар, biz аны моң дип атайбыз инде.
Ауылда біздің әби бабайлар, әтенилер ишетеп өскен. Әлбәттә, мин үзем баянчы, гармунчы буларак әйтәм, бу безнең катлам, айрым. Мин гомумән бу спектакльдә тирәнрәк алырга тырыштым. Һәм инде катламны тирәнрәк алып, урта гасыр музыкасына, мәдәниятенә төшенергә теләгән идем. Һәм думбра, дәф, курай, ятаган, кулкубыз кебек уен коралларын торгызып, аларны спектакльдә ишетү минем максатым бу. Аларны спектакльдә булдыру, аларны тамашачы бу уен коралларын үзләренә бүтәнчә ачуларын максат итеп куйган идем. Әйтәсем килә, әлбәттә, спектакльнең сюжетларында торган менә бу өч үзек. Ул бүгенге мәдәниятнең, бүгенге халыкның проблемаларының зачаточный состояниесын күрсәтә инде. Әлбәттә, аның әдәби әсәрләре әзрәк теге күрәгезчелек буларак безнең проблемаларны ачты алданрак. Һәм без шуннан да аларның шагылуларын күрәбез бүгендә. Ничек кенә без күпме генә укысак та, булар инде шыңга аша бара, кызганычка инкыйраз бара, ул инде безне сөрә. Әмма ләкин тискәрәктән карасак, безнең бүген аңа хәтле мөмкинлекләр юк иде. Бездә шул кадәр театрлар бар, шул кадәр көчләр бар, шул кадәр мөмкинлекләр бар, электә булмаган. Әмма аңа карамастан инкыйраз үзе бара, безне изә, необратимый процесс, бер карасаң. Шул ук вакытта бүген менә бу Сөннәтче бабайда без шундый уен коралларын торгызып, әзрәк борынгы катламнарга нигезләнеп спектакльләр ясау үзе бер зур адым кебек. Моны инде мин әйтә алмыйм, сез әйтә аласыз. Спектакльне күреп карагач. Икеләтә сораулар барлыкка килә. Әлбәттә, туктамаска кирәк, безнең эш шул. Һәр кеше нинди максатларын куйган милләт өчен, гаилә өчендәме, үзе өченме, яисә иҗат кешесеме, гади генә эшче булса да, үзен татарлыгын онытмаса, без яшәрбез. Алла бирсә.